Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәр бюджетының өстәмә чараларын бүлү, КАМАЗ проспекты һәм ишегаларын ремонтлау. Яршалда шәһәр советының 35-нче утырышы узды. Койнар су үшін түлейлер, лекин краннан солқын суға. 43-ші комплекста яшәүчеләр торак коммуналь хезмәтләрдән канагать түгел. Урынга Эльвина Андрова чыкты. Яңа ашыгыш ярдәм машиналары һәм мәктәп автобуслары. Шаулыга 30-га якын яңа автомобиль бирелде. Шәһәр бюджетының өстәмә чараларын бүлү, КАМАЗ проспекты һәм ишегаларын ремонтлау. Яршалда шәһәр советының 35-нче утырышы узды. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Шәһәр казнасы бюджет трансферлар нәтиҗәсендә 51 миллион сумга тулыланган. Депутатлар әлеге акчаларны спорт мәктәпләре тренерларына матди ярдәмгә, инвентарь сатып алуга, хоккей үсешен финанслауга, социаль объектларны ремонтлауга һәм башка агымдагы ихтыяҗларга тоту кирәк дип раслады. Педагоглар да игътибардан читтә калмады. На оплату труда специалистам муниципальных учреждений молодежной политики, на выплату грантов «Наш новый учитель», лучший билингвальный детский сад, лучший методист. Также на выплату компенсации педагогическим работникам, участвующим в проведении государственной итоговой аттестации. Шәһәр советы сессиясында депутатлар бер тавыштан техник урамын КАМАЗ проспекты дип үзгәртү өчен тавыш бирде. Башта урамны КАМАЗның 50 еллыгы проспекты дип атарга теләгәннәр. Посоветовались с руководством КАМАЗа, предложили, чтобы не в честь 50-летия, а в честь КАМАЗа в целом назвать проспект. Сегодня 50-летие, завтра 60-летие, послезавтра 100-летие. Поэтому мы нашли понимание у руководства КАМАЗа. Шәһәр советы сессиясында ишегаларын ремонтлау темасы да каралды. Эшләр 2020 елда башланачак. Мэр сүзләренә караганда, ишегаларын ремонтлау һәм реконструкцияләүгә шәһәребезгә 2 миллиард сумга якын акча бүлеп бирелгән. Эшләр 200-гә якын ишегаларында башкарылачак. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Койнар су урынына жылы суга редакцияга шундый шикаят белән 43-15 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, койнар су тарифлары буенча җылымсыз су өчен түләргә туры килә. Хезмәт күрсәтүче оешмага күп тапкыр мөрәҗәгать итү нәтиҗә бирмәгән. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Соут собаны җылымсыз су белән юарга туры килә, нәтиҗәдә тәлинкәләр сабынлап узак юла дип зарлана 43-15 йортында яшәүчеләр. Салкын су кранын хәзер сирәк ачабыз диләр, ә җылы су өчен койнар су тарифы буенча түләргә туры килә. Старший подъезд булгач, тәргә артыннан йөрергә булды миндә. То зәвкә бирәм, то тегеләй бирәм. Сантехниклар киләләр дә китәләр. Инженер белән дә сөйләштем. Инженер, ладно сделаем дип әйтә инде ул. Несколько раз обещал. Бездә кухняда җылымса гына су килә. Посуда юарга салкын инде ул. 30-35 градус күрсәтә ул. Суык суны гел кулланмыйбыз, гел җылы суны ачабыз, күп ага. Бездә ул ел ярым 2 еллап чамасы шулай килә уже. Хезмәт күрсәтү оешмасында ел дәвамында әлеге йортта яшәүчеләрдән бер шикаят та килмәде дип аңлаттылар. 43-нче комплекс торак эксплуатация оешмасы директоры урынбасары Андрей Савельев сүзләренә караганда, хәзерге вакытта белгечләр тикшерү үткәргән. Нәтиҗәдә 5-нче катта койнар су белән тәэмин итү циркуляциясе кимүнең сәбәбе ачыкланган. Әмма проблемалы фатирга керә алмыйбыз диләр. Сейчас мы ведем с жильцом о том, чтобы он предоставил нам доступ для проведения ремонтных работ. Данные жильцы на протяжении, как они говорят, 1,5 года не обращались, обратились буквально только последнюю неделю. Биредә яшәүчеләр мондый җаваптан канәгать түгел. Алар 5-нче каттагы фатирга керү проблема түгел ди. Без монда үзебез дә инандык. Александр Аляпкин шунда ук ишекне ачты һәм берничә көн элек алыштырган детальны күрсәтте. Прокладку сняли и поставили новую прокладку. И поставили обратно кран, закрутили. Хотели отрезать трубу. Я говорю, отрезать не надо завернуть, просто поставьте новую. Главный инженер заходил сюда, сказал, что и звонил, и отказался, техники пришли, все сделали. Деталь алыштырылды, әмма койнар су проблемасы хәл ителмәде ди шәһәрдәшләр. Юрист Илнар Сафин сүзләренә караганда, су температурасы законнарда түгел регламентлана. Ул 60 градустан 75-кә кадәр булырга тиеш. Кагыйдә бозылган очракта идарәче компанияга мөрәҗәгать итәргә кирәк. 2 сәгать дәвамында белгечләр урынга чыгып акт төзергә тиеш. В случае, если отклонение есть, управляющая компания должна провести мероприятие по устранению данных дефектов. Следующий акт составляется после устранения данных отклонений.
И, соответственно, на этот период, когда они устраняют данное отклонение, данному потребителю делается перерасчет за услуги. Эгер диспетчер гаризаны кабул итмей икән, күршеләр белән уртак акт төзергә кирәк. Видеофиксация булса яхшырак, ди юрист. Шикаятны торак инспекциягә җибәрергә кирәк. Бу тикшерү һәм алга таба чаралар күрү өчен нигез булып тора. Бу очракта шәһәрдәшләргә судка мөрәҗәгать итәргә киңәш итте белгеч. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр сездә берәр нинди проблема борчыса, кишатыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырган отмагыз. Яңа ашыгыш ярдәм машиналары һәм мәктәп автобуслары Рөстәм Миңнеханов республика шәһәрләре һәм районнары хастаханәләренең баш табибларына, шулай ук мәктәп директорларына машина ачкычларын тапшырды. Чаллыга 30-га якын яңа автомобиль бирелде. Тулырак алдагы сюжетта. Шәһәрнең ашыгыш медицина ярдәм станциясе көн сайын 700-гә якын мөрәҗәгать кабул итә. Машиналар иске, күбесе ремонт таләп итә. Шул сәбәпле тиз генә барып җитеп булмый ди хезмәткәрләр. Яңа ел алдыннан Чаллының ашыгыш ярдәм күрсәтү станциясенең автопаркы 28 яңа машинага артты. Ачкычларны Рөстәм Миңнеханов тантаналы рәвештә Казанда тапшырды. Вот эти автомобили санитарные, мы уже в этом году большую партию вручили. Они очень нужны для нашей зоны Челнов, Елабуга и Челны. Вот эта техника, она совместная часть, она идет по национальному проекту через федеральный бюджет, часть идет через республиканский бюджет. Но самое главное, вся эта работа идет во благо людей. Яңа ашыгыш ярдәм машинасының салоны функциональ. Төп үзгәрешләрнең берсе һава дезинфекторы. Элек бу механизмны мөстәкыйль рәвештә куйганнар. Моннан тыш яңа автомобильләрдә үпкәләрне ясалма вентиляция аппараты, өлкәннәр һәм балалар өчен реанимацион җиһазлар, умыртка баганасы җәрәхәтләнгән пациентлар өчен носилкалар да бар. Мы впервые в этом году получили 28 новых автомобилей Ford Transit санитарные. Они полностью оборудованы, полностью оснащены медицинским оборудованием, аппаратурой, то есть все то, что положено для скорой помощи, вся аппаратура, все есть. Яңа машиналар медикларга тизрәк эшләргә ярдәм итәчәк дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Шул максаттан Чаллы һәм Тукай районының ашыгыч ярдәм станцияларын берләштерү турында карар кабул ителде. Халыкка медицина хезмәте күрсәтү сыйфатын яхшырту буенча республика пилот проект кысаларында шәһәрнең ашыгыч ярдәм машиналары якындагы авылларга да чыгачак. Тукай районы территориясендә ашыгыч медицина ярдәме бригадаларының 3 посты оештырылачак. Күскәй, Мөлекәс, шулай ук Татарстан совхозы поселогында Чаллы станциясе белән берләштерү уңышлы булса, проектны республиканың башка шәһәр һәм районнарында да тәкъдим итәчәкләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Магазин «Стройфорум» поздравляет с Новым годом и объявляет новогоднюю распродажу. Только до конца года скидки 20% на мебель для ванной и 15% на пластиковые панели. «Стройфорум». 40 лет победы 90/2. С 11 по 30 декабря розыгрыш 200 тысяч рублей и других ценных призов при покупке подарочных сертификатов СПА к Новому году. 44 44 22. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.